2020 елның 27 майында Татарстан 100 еллыгын билгели. Дөресрәге, республика буларак 100 еллыгын. Нәкъ менә шушы көнне 1920 елда Татар автоном Совет Социалистик Республикасы игълан ителә. Ләкин тарих башкача да була алыр иде. 20 гасыр башында татар милли үзаңы үсештә, милли театр барлыкка килә. Берсе артыннан берсе татар газетлары нәшр ителә башлый. Мәктәпләр ачыла, милли капитал җыела. 1917 елда февраль инкыйлабыннан соң милли җәмәгатьчелектә татар дәүләтен торгызу идеялары активлаша. 1552 елдан бирле татар ханлыклары җимерелгәннән бирле татарларга беренче тапкыр яңадан мөстәкыйль булу мөмкинлеге ачыла. Шулай итеп, татар дәүләтчелегенең берничә проекты барлыкка килә. Иң беренчесе Идел-Урал штаты проекты. Татар-башкорт эсерләренең лидеры Галимҗан Ибраһимов барлыгы 5 штат төзергә тәкъдим итә. Казакъстан, Кавказ, Төркстан, Кырым һәм Идел-Урал. Идел-Урал штатына хәзерге Татарстан, Башкортстан, Удмуртия, Оренбур өлкәсе, шулай ук Чуашстан, Мари иле, Самар һәм Ульян өлкәләре җирләре керергә тиеш була. Шул рәвешле татарлар һәм башкортлар штат халкының 40%-ын тәшкил итер иде. Ә штатта яшәүче башка милләтләр саннарына карап парламентта урыннар алыр иде. Идел-Урал штаты 1918 елның 1 мартында игълан ителергә тиеш була. Әмма проект лидерларының үзара килешә алмауы нәтиҗәсендә зур хаталар аркасында штат игълан ителми кала. Шуннан соң Татар-Башкорт Республикасы проекты барлыкка килә. Аның 2 варианты була. Беренчесе хәзерге Татарстан, Башкортстан, шулай ук Чиләбе, Оренбур һәм Киров өлкәләренең бер өлешен берләштерә. Ягъни башкортлар һәм татарлар яшәгән җирләрне. Икенчесе шушы территориягә хәзерге Чуашстан белән Мари илендә кертә. Татар-Башкорт Республикасы 1918 елның көзендә төзелергә тиеш була. Әмма Русиядә гражданнар сугышы башлана. Бу проект чынга ашкан булса, республика союздаш дәрәҗәгә ирешкән булыр иде. Русия эченә кермичә, башка союздаш республикалар белән чиктәш булыр иде. Татар белән башкортның исә уртак милли республикасы булган булыр иде. 1920 елның гыйнварында Татар Республикасы проекты барлыкка килә. Анда татарлар яшәгән җирләр шул исәптән Уфа губернасы кертелә. Ул вакытта Башкорт Республикасы инде оешкан була. Ләкин ул республикага Уфада, Стәрлетамакта кермәгән була. Бәләбәй, Бөре, шулай ук Уфа һәм Стәрлетамак өязләренең өлешләре Татар Республикасына керергә тиеш була. Бу планнар чынга ашкан булса, Татарстанның хәзерге мәйданы 68 мең квадрат километр түгел, 134 мең квадрат километр булган булыр иде. Ниһаять, 1920 елның 27 майында Татар автоном Совет Социалистик Республикасын оештыру декреты чыга. Шуңа күрә ТССРның 100 еллыгы шушы көнне билгеләп үтелә. Бу декретта Бәләбәй һәм Бөре өязләренең Татар Республикасына керү мәсьәләсе референдумда хәл ителергә тиеш дип языла. Әмма референдум булмый кала һәм нәтиҗәдә 1922 елда бу районнар Башкортстанга кушыла. Мәскәү Татарстан союздаш республика булачак дип вәгъдә иткән булса да, сүзендә тормый. Татар Республикасы Казакъстан, Кыргызстан кебек союздаш түгел, ә автоном Татария булып кала. Шуңа да карамастан, татар активистлары республиканың дәрәҗәсен һәр вакытта күтәрергә тырышкан. Иң беренче булып Мирсәет Солтангалиев тырышып карый. Аны кулга алалар. Ул репрессиягә эләгә. Сталин үлеменнән соң 1956 елда Татарстанны союздаш дәрәҗәгә җиткерү мәсьәләсе Коммунистлар фиркасының үзәк комитетына язылган хатта күтәрелә. Әлеге хатны бер төркем татар интеллигенциясе вәкилләре яза. 1977 елда сугыш ветераны Гайнулла Яфаев Брежневка хат яза. Татарларның казак яки грузиннардан аермалы буларак киностудияләре дә, фәннәр академиясе дә юк. Гадел түгел бу. Татарлар да союздаш дәрәҗәдә булырга хокуклы. Әмма Мәскәү ризалашмый.
Ахыр чиктә Татарстанның дәрәҗәсе 1990 елда гына үзгәрә. 30 августта республиканың дәүләт суверенлыгы турында декларация кабул ителә. Әмма бу инде башка чор хәлләре. Провозглашает государственный суверенитет Татарии и преобразует ее в Татарскую Советскую Социалистическую Республику, Республику Татарстан.